Эфирда Татарстанның көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шефигулина. Исәнмесез бүгенге программада. Салкын тиюләр сезонына кадәр өлгерергә, коронавирустан прививка сатырга теләүчеләр саны арта бара. Вакцинацияны кайда узарга була һәм ак халатлылар нәрсә турында искә төшерә. Үзгә игътибар, әлбәттә автобуслар буенча рейд узды. Машина йөртүчеләрне нинди штрафка тарттылар? Йорт янында күңел ачулар. Безнең ишек алды программасы буенча эшләр тәмамлануын берәүләр бәйрәм иткән арада күршеләре нәрсә турында хыялана. Соңгы 2 атнада коронавирустан прививка сорап теләүчеләр артты дип билгеләп үтә Әлмәт медицина хезмәткәрләре. Беренче поликлиниканың прививкалар ясау кабинетына көн саен 50-дән артык кеше килә. Үзәк район хастаханәсе буенча көнне уртача 60-70 кеше исәпләнә. Хөкүмәт масса күләм вакцинация турында игълан иткәч тә шундый күрсәткечләр теркәлгән иде. Табиблар авырулар чорына кадәр халыкның күп өлешенә прививка сатырга өметләнә. Сәламәтлек саклау министрлыгы искәртә, ревакцинацияны хәзер үк узарга кирәк. Я хотя и на пенсии, но с работы требуют. Сказали, пока в отпуске нужно сделать ревакцинацию и принести уже сертификат. Нина Шыкмакова 19-нчы балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Ул ревакцинациягә килгән. Социаль һәм хезмәт күрсәтү өлкәләре хезмәткәрләре үзләре авырмас өчен һәм башкаларга йоктыртма максатыннан ковидтан прививка сатырга тиеш дип саныйм. Шушы көннәрдә Әлмәт үзәк район хастаханәсенә чираттагы препарат партиясе Спутник Винның 500 дозасы кайтартылган. Коронавирус янә кабатланачак дип искәртте табиблар. Әлмәт үзәк район хастаханәсенең прививкалар ясау кабинеты шәфкать туташы Адилә Матыйгуллина прививка ясарга теләүчеләрнең саны бик артмады дип ачыклык кертә. Әмма шул ук вакытта узган елгы вакцинация үтү кампаниясеннән соң да кимемәгән. Ковид илһам дөньяны тетрәндергәндә һәм масса күләм вакцинация өстенлек иткәндә прививкалар кабинеты байтак урыннарда ачылган иде. Хәзер исә Әлмәт районында вакцинацияны үзәк район хастаханәсе каршындагы 1-нче поликлиникада, Мактамадагы СПИД үзәк каршындагы 2-нче поликлиникада, шулай ук Ленин 195 һәм Әминов 6 адреслар буенча урнашкан пунктларда үтеп була. Кандала тарихы үз дәвамын алды. Бөек Ватан сугышы ветераны проблемасы турында сюжет эфирга чыккач, әлеге хәл белән прокуратура кызыксынды. Фатирга күзәтчелек ведомствосы җитәкчесе Дамир Яфизов килде. Исезгә төшерәбез, өлкән яшьтәге ханым кайыннар аша кергән агач кандалларына зарланган иде. Пенсионер төннәр буе бүҗәкләрне һөҗүменнән җәфа чигә. 93 года! Только в жизни первый раз я вижу такую гадость. Сюжет чыгып, журналистлар үсеш департаментына мөрәҗәгать иткәннән соң, икенче көнне эшләр ветеранның тәрәзә янындагы кайын ботакларын кискән. Прокурор тикшерү нәтиҗәсендә исә агач һәм фатирны бүҗәкләрдән эшкәртергә һәм тәрәзәдә маска челтәрен алыштырырга дигән карар чыгарылган. Быел Әлмәт юлларында автобус катнашындагы юл транспорт һәлакәтендә 2 кеше җан биргән, 4-се зыян күргән. Ай башыннан район автоинспекторлары автобус профилактик чарасы үткәрә. Ул эре транспорт тиешлешләрендә уза. Юл патруль хезмәте экипажы белән бергә рейдта безнең иҗат төркемендә булды. Может и надо, но иногда, знаете, уж как-то этот слишком требовательно как-то. Из водителей кого делают, не знаю, как летчиков. Ел башыннан район автоинспекторлары автобус йөртүчеләргә 200-дән артык штраф салган. Алексей руль артында 40 ел. Ул нефть өлкәсендә эшли. Эшчеләрне бер объекттан икенчесенә йөртә. Микроавтобус салонында смена эчендә 50-гә кадәр кеше йөрергә мөмкин. Айга ким дигәндә 2 тапкыр юл патруль хезмәте вәкилләре оешмаларның вахталарын, шәһәр һәм шәһәрара җәмәгать транспортын тикшерә. Хукук бузу табылган очракта җаваплыкны машина йөртүче белән оешма үзара бүлешәчәк. Әмма искәрмәдә бар. Иминлек кайышы эләктерелмәсә, штрафны кагыйдә бузучы үзе түли. Инспекторлар нигездә эре транспорт тиешлешләрендә рейдлар үткәрә. Әлеге тикшерү Су-5 бюросында оештырылды. Белгечләр сүзләренчә, бирдә тыгыз график күзәтелә. Рейд вакытында инспекторлар 4 машина йөртүчегә беркетмә төзде. Берсе куркынычсызлык кайышын эләктермәгән, икесе якын ут фарларын кабызмаган өчен штраф түләячәк. Тагын 2 автобус йөртүче төзек булмаган тормозлары өчен җәзага тартылды. Баулы районы игенчеләре урып җыю белән мәшгуль. Кырларның һәрберсендә диярлек комбайннар гөрли. Бүгенге көндә район буенча барлыгы 6000-нән артык гектар җирдә уңыш җыеп алынган. Бу барлык мәйданның 24%-ын тәшкил итә. Айгөл Хөсәенова Әхмәтов крестьян фермерлык хуҗалыгында урак барышы белән танышып кайтты. Хуҗалыкның арпа культурасы басуында иңләп буйлап зур комбайн эшли. Һава шартларының уңай булуы аграрийларга уңышны вакытында җыеп алу өчен яхшы. Әхмәтов крестьян фермерлык хуҗалыгының барлыгы 1000 гектарда шәшүлек җире бар. Айрат Әхмәтов сүзләренчә, биредәге арпа кырыннан да уңыш 30 центнерга якын тәшкил итә. Бүгенге көндә хуҗалыкта уҗым будай шәшеп калдыру өчен пар җирләре эшкәртелә. Бер үк вакытта биредә салам җыела, җирләр туңга сөрелә.
Хуҗалыкта әлеге вакытта 6 механизатор эшли. Комбайнчылар хуҗалык җитәкчесе сүзләренчә көненә 3000гә якын хезмәт хакы ала. Юрий Гореловның Әхмәтов хуҗалыгында механизатор булып эшләвенә 4 ел. Аның сүзләренчә, алар иртәнге 6дан кичке 8гә кадәр кырда хезмәт куя. Әхмәтов хуҗалыгында беренче тапкыр быел шәмәхә төсле Надира исемле сортлы будай утыртып караганнар. Ул бүгенге көндә ярыйсы гына өлгереп килә. Әлеге орлык безнең район шартларына яраклаштырылган. Ул әлегә 30 гектар җирдә чәчелгән. Бу культураны төрле ризыклар әзерләгәндә, мәсәлән, ипи, пироглар пешергәндә боткаларга кушарга мөмкин икән. Район буенча урак өстенең иң кызыган чоры игенчеләр тәүлекнең һәр минутыннан файдаланып калырга ашыга. Бүгенге көндә безнең Баулы районында 6592 гектар җирдә уңыш алынган. 18987 тонна уңыш суктырылган. Бу безнең район буенча 28,8, 29 центнер 1 гектардан получается. Безнең арыш 1517 гектар, көзге будай 1936 гектар, арпа 2909 гектар, борчак 2030 гектар уже алынган бүгенге көндә. Айгөл Хөсәйнова, Артем Артемьев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Зәй районында да кыр эшләренең кызган мәле. Яхшы һава торышы булганда һәр мизгел санаулы. Игенчеләр уңышны югалтуларсыз җыю өчен бар көчләрен куя. Шундый хуҗалыкларның берсендә Адилә Бурханова булды. Зәй басу кырларында урып җыю эшләре тулы көченә бара. Көннәрнең аяз һәм коры булуы эшне тоткарлыксыз алып барырга мөмкинлек бирә. Диңгез кебек күкрәп утырган иген кырларында суктырыласы мәйданнар күләме көннән-көн кими. Баграж җитештерү комплексының Сармаш бүлекчәсендә игенчеләр көзге бодай суктыру белән мәшгульләр. Бүлекчәдә бөртеклеләр 4150 гектар мәйданда үстерелгән. Комбайннарга да эшләү шартлары да тудырылган. Көнгә 2 тапкыр басуда койнар ашатабыз. Сварка, су, басуна эшкәртү агрегатлары инде ул теге төрле случайлар булырга может, шуның өчен инде барсы да. Комбайнерлар барсы да хәзер беренче җилларын гына түгел, менә мин белә белгәннән бирле эшлиләр инде. 192 гектар майдан биләүче көзге бодай басуында 4 комбайн эшли, контроль суктырып карау гектарыннан 48 центнер уңыш күрсәткән. Бөртеклеләрнең дымлылыгы нормага туры килә. Шуңа күрә комбайннарда җиңел бара, хәтта эшләгәннәренә күздә иярми. Уңыш мул булгач, комбайн бункерда тиз тула. КАМАЗ машиналары суктырылган икмәкне Зәй элеваторына илтә. Нәфис Насыров 4-нче сезон икмәк ташуда. Уңыш әйбәт була быел, Алла буйырса. Әйбәт күренә. Төрлечә, кайбер көнне 5-3 була. Комбайнчыларның һәр минуты исәптә, техникалар туктап тормый. Руслан Хайруллин 2013 елдан бирле комбайн штурвалы артында. Тәҗрибәле комбайнчы 14 000 центнер ашлык суктыруга ирешкән. Аллар әйбәт, Аллага шөкер. Уңышлар әйбәт быел. Урожай да әйбәт. Алай юк. Тоткарлыклар да юк, нормально. Район буенча бөртеклеләр барлык мәйданның 41%-ында җыеп алынган. 1 гектардан уртача уңыш 49,4 центнер тәшкил итә. Икмәк булса җирдә була ди халык. Иң мөһиме уңышны яңгырларга кадәр югалтуларсыз җыеп алырга исәпләре. Урып җыю эшләрен республикада беренчеләрдән булып башлап җибәргән районыбыз уңыш күләме буенча да алдынгылыкны бирми. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Безнең урамда да бәйрәм кайчан булыр икән? Кайбер әлмәтләрне шундый сорау кызыксындыра. Безнең Ишегалды программасы Әлмәт районына 2020 елда килде. Берәүләр җәй дәвамында башкарылган эшләргә бәя биргән арада, икенчеләре үз чиратларын түземсезлек белән көтә. Пушкин һәм Цеткин урамнары буенча урнашкан йортларда яшәүчеләр Ишегалды бәйрәмен ничек үткәрде һәм аларның күршеләре нәрсә турында хыяллана? Күршеләр берләште. Алар безнең Ишегалды программасы буенча төп эшләрнең тәмамлануын билгеләп үтә. Бәйрәмгә Клара Цеткин урамындагы 47 һәм 49, шулай ук Пушкин урамындагы 50-52 йортларда яшәүчеләр җыелды. Берәүләр күңел ачкан арада, икенчеләре аларның да Ишегалларны төзекләндерү килер дип хыяллана. Пушкин урамындагы 35-нче йортта яшәүчеләр дә үз урамнарында мондый бәйрәмне күптән көтә. Рахилә Хасанова ремонтланачак территорияның нинди булачагын күз алдына китерә. Мәсәлән, аларга яхшы асфальт, бордюрлар һәм әлбәттә
җәяүлеләр юллары кирәк. Авария хәлендә булган агачларны исә халык үз ишегалларында күрергә теләми. Программа буенча территорияләрдә машиналарның аз булуы һәм халык өчен мөмкин кадәр күбрәк уңайлыклар тудыру күздә тотыла. Әлмәтләрнең барлык теләкләре гадәттә йорт җыелышларында җиткерелә. Программаның рәсми сайтында урнаштырылган төзекләндерү картасында Пушкин урамындагы 35-нче йорт ишек алды алдагы елларда төзекләндереләчәк диелгән. Тик төгәл елы гына юк. Шуңа күрә бирдә яшәүчеләргә бераз сабыр итәргә туры киләчәк. Бүгенге көндә безнең ишек алды программасы ярдәмендә районның 78 ишек алды тәртипкә китерелде. Но тут решены основные проблемы. Самые дорогие вещи сделаны. Это асфальтирование, это новые тротуары, это детские игровые комплексы и так далее, и так далее. Аеруча актив һәм битараф булмаганнарга шәһәр башкарма комитеты һәм ветераннар советы исеменнән рәхмәт хатлары тапшырылды. 19 август көнне православие христианнары Алмаз пасын билгеләп үтә. Элек-электән үк ул табигатькә күзне алып килә дип саналган. Бөтен авыл халкы җыелышып кырга чыккан һәм җыр белән кояш баешын заткан. Озакайның Тарсус паркында әлеге бәйрәм уңайыннан күңелле кичә узды. Җирле тос әгъзалары алмадан төрле ризыклар әзерләп алып килде. Күргәзмә табыны әлеге сый-хөрмәттән сыгылып торды. Кунакларны алма бәлеше, коймак, кайнатма, баллы су белән сыйладылар. Моннан тыш биредә милли бизәкле чиләкләргә җыелган берничә төр алмалар да урын алган иде. Мәдәният үзәгенең үзешчән сәнгать артистлары бай концерт күрсәтте. 5-нче балалар бакчасы коллективы ярдәме белән балалар өчен махсус уеннар һәм конкурслар оештырылды. Әлеге бәйрәм белән бәйле шигырьләр укылды, табышмаклар әйтелде, әйтемнәр искә алынды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.